Таләпчәнлеккә аңарга җиткән кеше булмас. Татар әдәбиятының югары дәрәҗәсе аның өчен бар нәрсәдән кадерлерәк иде. Ул кеше белән ара бозыла, юкмы дип уйламый иде. Аның критерие бер: әдәбият һәм халык, туган тел һәм әдәбият. Гомумән әдәбиятта гына түгел, кызганычка каршы безнең өчен бу бик тә актуаль мәсьәлә бүген. Без үзебез тел бетә, китап укымыйлар, әдәбият һәм сәнгать әсәрләренә ихтияҗ кими, концертларга халык йөрми башлады дип лаф урырга яратабыз. Моның сәбәбе миңа калса зәвыксызлык бетү, критерийлар югалу, төп сәбәбе шуңарда. Һәм кыскасы менә бу уртакуллыктан, гөрләп чәчәк аткан уртакуллыктан качмый торып, biz үзебезнең әдәбиятка, телебезгә, моңыбызга ихтирам уята алмабыз дип уйлыйм мин. Арпа никогда не забудет ту ночь, когда Аяз рассказывал, как инспектор лагеря, вот этот джентльмен хотел его попросить, чтобы он стал шпионом в лагере. Отказаться такому запросу, это была практически смертная казнь в лагере. Но Аяз отказался. Он говорил Арпаду, что Арпад, для меня совесть это значительно ценнее, чем свобода. Менә икесенең конференциясе бүген бергә уздырылгач, мин бераз аптыраган идем. Нигә икесен бутыйлар микән дип. Бутарга кирәк булган икән, бергә куярга кирәк булган икән. Чөнки Шыңгыз Айтматов та, Аяз Гыйләҗев та бер чорда иҗат иттеләр. Һәм аңлагыз, тоталитар чорда иҗат иттеләр. Тоталитар чорда иҗат иткәндә бары тик символлар теле белән генә дөреслекне әйтергә мөмкин булган. Анда ачыктан ачык әйтсәң, менә бу ак, менә бу кара, менә бу Сталин, менә бу төрмәләр дип ул әсәрләрне чыгармаган булырлар иде. Һәм шушы ике бөек язучы изоп теленә күчәргә мәҗбүр булган. Ягъни ишарәләр белән, символлар белән алар ачып биргәннәр хакыйкатьне.